Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга матур көн, күтәренке кәеф телибез. Бүгенге чыгарылышта без рәхәтләнеп, гармун моңнарына кушылып җырларбыз. Чөнки эфирыбызны уйнагыз гармуннар дәвам итә. Гармон, қолларыма алсам сені, билләрің бүгілмәлі. Бір сыздыру білән мұңың, ерекке түгілмәлі. 5 яшьлік шағымның барыма қызлары тілләріңді. Тә ойнаған мұңылы күйләр, әлі дә ерегімді. Сенде туған яғымның Құяшлы тарафлары, сенде обайлары сағышы. Әнкәйім, қарашлары. Қарашлар да, сағышлар да. Сөнділер енді көптен. Сенде қоман шулық мұң. Тек ойнаушылар бұтән. Yok сенде хиш ялған табыш. Қошылып, жырылымында. Әлді гармун шыбылғанмын. Ойнаймын, жырылымында. Таңнарда гармун ойнадым. Әнкәмні тыңламадым. Күреклерін сузып, тіллерін мұңға манып. Тирә-яққа мұң түгілі. Йыласын йылағаннар. Йықылар йықыларын үзіп, Сигәнін уйлағаннар. Сигәніннен сөйіліп дә, сөйіліп туймағанар. Мен ғазаплы мәхәпәттен, үмітін жоймағанар. Йыласын йылағанар. Гармоншыны тергәмәгіз. Гармонын уйнатадыр, бәлки өзінің көңілін уйнатып юатадыр. Мұңылы көңілләр жетешме. Мұңсызлар көбірек әлі, мұңсызларыны уятырға. Гармоннар керек әлі, гармоннар керек әлі. Нәуи апа, искиткіш бит бұл. Нәуи апа, искиткіш бит бұл. Мұна әміне тамашашыларыбызда көз яшілері шыққаныр деп, мен 100% шанала міне мұнда тұлды. Шынлап әйтем, бұл өзіңіз yazған шығыр мәлі? Yok, бұл Әнғам Атлабаевның гармон турындағы шиғыры. Жана жақына қосылған енді. Әзірәк үстәмә. Бик матур шиғыр. Мұны бит әлі шиғыр әлбәттә. Мұны шулайтырып, үзәкләрні үздіріп, оқида білерге керек. Шулай үзәкләрні үздіріп, уйны да білерге керек. Қоя енді. Бүтінісі де ойны енді. Искиткіш, Нәуи апа. Искиткіш. Жылап та міне мұнда, сіз әлбәттә шағир көзлегінен әйтіп салдығыз, әйме гармонның әһәмиетінде, гармонның бізге не үшін кереклігі турында да. Шақсан өзіңіз үшін, міне, не үшін сіз қолығызға гармон алдыңыз? Гармон, ол бетінде, кішіні сағышлы шақларында, сені сағышларыңнан арындыра. Қай вақытта ойланыр вақытларың бұла сені ойландыра. Нендейдір ижат еткенде ойны, міне әгерде шиғыр язасын екен, шиғыр yolları келеген екен, бары тек ол ойнағанда ғана, мұңлы келерде ғана. Шоңа көре гармонны яратам, гармонда үйрендім, ойнайым. Міне
теге шигырь 5 яшьлек чагымның дигәч, мине кайберләр кичкенә чактан уйный дип уйлагандыр инде әйбит. Юк шул, минем уйнарга гармоным юк иде. Беренчедән күршеләргә кереп уйнарга өйрәндем. Без 5 бала, иң кечесе мин, әни белән генә әтисез үскән кешегә инде ул әлбәттә гармон бик тәтемей, уйныйсы килә. Класста бөтенесе уйный, гармоны юк. Насыйп булды, Аллага шөкер. Кияүгә чыккачтан алдым бит. Ойзилә. Гармонны ирем алып бирде. Башта үзем Кубань, аннан соң теге Огонёк. Шулай итеп, уйнарга туры килде инде. Мин уны тутыргачтан эшләдем клуб мөдире булып авылда. Менә шунда инде ул миңа ул этәргеч булды. Уйнарга, өйрәнергә. Соңрак инде Татарстан, Чаллы, КамАЗ, менә шулай иттереп. Димәк, тормышыгызны сәнгать белән бәйләдегез. Сәнгать, инде сәнгать. Мин мәдәният өлкәсендә эшлим. Узак еллар, 40 елга якын. Шуңа күрә инде сәнгатьсез яшәп та булмый, җырмансыз яшәп та булмый. Шуңа күрә җыр рухландыра, дәртләндерә. Гармон күңелгә сихат бирә. Искиткеч. Менә шуны сыкланырлык кешеләрбез бар бит Татарстаныбызда. Бу искиткеч. Ләүя апам, әйтеп бетергесез, сыкланып туйып булмый. Сез бит әле дуслык фольклор ансамбленең җитәкчесе дә, шулай бит. Менә ничек оештырып җибәрдегез сез әлеге ансамбльне? Ансамбль ул элек-электән бар иде, Җәлил мәдәният сараеның дуслык ансамбле бар иде. Ул мин эшли башлаган вакытта 97-дә эшли башладым. Мин Җәлил бистәсенә килеп инде ул бар иде. Аннан соң Ак калфакка әйләнде, Ак калфактан соң яңадан дуслыкка әйләнеп, менә инде 16 елдан берде мин аны җитәклим. Шушы ансамбльне. Шулай ук менә гармончылар да туплыйм инде, мин Яткар ансамбле да бар инде. Нәрсә кирәк? Җәлил бит инде ул күбрәк теге монда 50-50 урысы татары бергә катнашып яши бит инде. Шулай бит. Шуңа күрә татар бөтен мәдәни чараларын алып барырга сценарийлар язып, җиренә җиткереп сәргә туры килә инде. Әле сез бик матур җырлыйсыз. Ул телекраннарга кермәде, безне каршы алу моменты, ләкин сез шул кадәр иттереп, матур итеп, мин башта киләм, нәкъ менә Әлфия апа Авзалова тавышы, әллә Әлфия апа Авзалова тавышын кайдан яңгыраталар бикән дип уйлап куйдым. Чып-чып, дөресен әйтәм, Әлфия апа Авзалова тавышы. Әлфия апага җитәргә әле. Шуңа күрә менә минем сүзләрем теге буш урында калмасын иде. Менә шушыны исбат итик әле тамашачыларыбызга. Матур итеп бер үзегез яраткан бер җырны бүләк итегез әле безнең тамашачыларыбызга да. Менә тагын китәм еракларга, туган ягым синнән аерылып, туган ягым синнән аерылып, сөйгәнемне синдә калдырып, туган ягым синнән аерылып, сөйгәнемне синдә калдырып. Зәңгәр туманнар артында, бик еракларда калсаң да, мин җырлармын өзелеп, сөйгән ярым сине сагынып, йөрәкәем әрнеп янганда. Мин җырлармын өзелеп, туган ягым сине сагынып, йөрәкәем әрнеп янганда.
Ну, егетләр, әфәрин. Мин сезгә һәр берегезгә дә 5-не куям. Менә һәр яшьләр бит инде күп кеше кем гитарада уйный, кем барабанда уйный бит инде. Менә шундый мода китте бит инде һәр. Ә сез менә гармоннарда уйныйсыз. Нигә микән? Мен гитарада да уйныйм. Гитарада да уйный беләсезме? Әйе. Тагын нәрсәдә уйный беләсез? Мин гармонда да, баянда да уйныйм. Баянда. Ә сез музыка мәктәбендә укыйсызмы әле? Әйе. Кайсы музыка мәктәбендә? Җәлил музыка мәктәбе. Кайсы класста? Мин бетердем. Уже бетердеңме? Бетердем 5 елны. Әйе. Мин 4-нчегә күчәм. 4-нчегә күчәсезме? Мен еще итальянда да бетердем. Сез уже 2 бетердегез дә инде. Син догоняешь инде. Я. Сездә менә бәлки кемдер нәселдә, бәлки бабаймы, әтиме, гармондамы, баяндамы уйнаган бармы? Әйе, минем бабайым уйнаган бар. Миңа бик ошады уйнарга, шуңа музыка мәктәбенә урнаштым. Шулаймы? Менә син бабайның уйнаган көйләреңне беләсеңме? Беләм. Уйнап күрсәт әле. Мин хәзер Мәскәү татар биен уйнап күрсәтәм. Әфәрин, молодец. Егетләр, мин сезне үземә чакырам Казан дәүләт мәдәният институтына. Киләсезме? Ярый, Киләбез. Көтәм мин сезне.
Зөфәр абый Кудашевның тормыш китабының кайсы гына битен ачып карасаң да, ул әлбәттә алтын хәрефләр белән матур итеп язылган. Төрле елларда ул төрледән-төрле җаваплы эштә эшли һәм күптән түгел Зөфәр абыйның һөнәри бәйрәме булып узды. Әлбәттә, тамашачыларыбыз аңлагандыр. Зөфәр абый, сез тормыш юлыгыз инде иң беренче чиратта нефтче һөнәре белән бәйле. Шулай бит? Хәзерге вакытта сез Әлмәттә сөт комбинатында эшлисез. Менә төрле җаваплы эшләр һәм һәр вакытта да гармун сезнең белән бергә булган. Гармун гел калмый миннән. Менә бүгенге безнең очрашуга да сезнең инде шулай итеп җитәкчелек әлбәттә уйнап кайт дип шулай җибәргәннәр дип сез безгә сөйләп киттегез. Зөфәр абый, сөйләп киттегез әле. Гомумән, ничек башланды бу тарих? Гармун тарихы дип әйтик. Минем гармун тарихы ничек башланды? Миңа 6 яшь иде, мин аны яхшы беләм. Ул вакытта пластинкалар, Әлфия Афзалова, Илһам Шакировларны тыңлый торган идек. Урамда кешеләр җырлый торганнар, урамда капка төпләрендә уйнаулар бар. Менә хәзер бит анда әйберләр бетте. Моң югалып килә. Менә шуларны күтәргә, шуларны яңартырга дип без кая чакырсалар да бүтән көчебезне бирәбез. Татар теле битмәсен, итальян, гармун, моң битмәсен. Моң булса була, татар теле дә битмәй бара. Бик дөрес сүзләр. Шул 6 яшьтән бирле мен әкрен инде армия сафларынан кытканнан бирле Иске Мензелева авылында бик күп туйлар, бик күп юбилейлар узарды миндә. Мәктәптә укыганда инде миңа исем бирделәр. Әрмәнстанның крупный дирижер исем бирделәр, мине татар булсам да Хәшәт Түрәнне бирделәр. Менә бит. Шундый хәлләр булды. И бүгенге көндә 6 яшьтән башлаган һөнәр миңа инде 69 яшь. Мин инде эшләрдән алып кайткач бер көй уйнасам, ул миңа бик нык юл бирә. Ул гармун моңы, җыр кешегә сәламәтлек бирә. 8 мартлар, яңа еллар, сабан туйларда мин бернинде бәйрәмнәрен калдырмыйм. Һәр вакыт актив катнашам. Искиткеч. Сезнең бит әле менә гармуныгыз да үзенчәлекле. Мин әле беренче тапкыр чынлап та менә уйнагыз гармуннар тапшыруын төшерә башладык без. Мондый гармунны беренче тапкыр күрәм. Исеме дә Куликово поле. Бу гармунны минем племяннигым абыйның малае була инде. Владивостоктан подарок ибәрде. Бүләк итеп. Шундый гармун истәлекле. Һәм әлбәттә инде менә бу урында аның моңында иштәсе килә бит. Минибез Рәхәтләндереп тыңлыйк әле. Менә шундый күтәренке ноктада без сезнең белән сау булашабыз. Исән, имин булыгыз.